Башкортстан башлыгы Ради Хабиров указына ярашлы 3 май Башкортстан Республикасында мәрхүмнәрне искә алу һәм аларны хөрмәтләү көне дип билгеләнде. Бу көн барыбызны бергә берләштерә торган акция. Дингә, милләткә, сәяси һәм башка карашка бәйсез рәвештә һәркем өчен мәңгелек кыйммәтләр бар. Халкының, гаиләсенең үткәне турындагы хәтер. Бу көнне һәр кайсыбыз ата-бабаларыбызны, тамырларыбызны искә төшерергә, хәтерләргә тиешбез. Районда 108 зират исәпләнеп, шуларның барысында да тазарту, төзекләндерү, буяу һәм башка күләмле эшләр оештырылды. Чарада 3240 кеше катнашып, барлыгы 89 берәмлек техника җәлеп ителде. 917 тонна чүп түгелде, 1042 төп агач киселде, 101 мәгълүмати стенд куелды. Түбән Яркәйдәге зиратта мәрхүмнәрне искә алу һәм аларны хөрмәтләү көне зур оешканлык белән үтте. Тәүдә Ярки һәм Йонны авыл советы авыл биләмәләре башлыгы Рәнис Шәрипов белән Айрат Шәйхәйдәров чыгыш ясап, бу көннең әһмиятен билгеләде, уңышлар теләде. Ел сайын безнең гореф-гадәт буенча 3 май көнне хәтер көне үтә. Шушы көнне без үзебезнең Ярки зыяратында субботник үткәрәбез. Шушы субботникка Ярки халкы бик актив катнаша. Безгә шушы зыяратны чистартырга ярдәм итә Аграил организациясе. Белоруслар принцибын биреп, шул техника белән чүпләрне чыгарабыз. Зыяратта коры яфраклар җыеп, бияу эшләр башкарып, зур итеп отдельно рәхмәт итәс килә Рафаит абыйга. Һәр вакыт эш урынында, һәр вакыт тәртип. Илеш һәм Бакалы районнарының имамы фонды Рөстәм хәзрәт Әбу Шәйхмин Кораннан сүрә укып ишеттереп, изге эшкә хәер фатихасын бирде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил алямин. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أول برشا مقتولارыбыз bütün галимләрнең хуҗасы булган Аллаһу субхана ва таалагә булып, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямгә салават шәрифләребез, сәламнәребез, салаватларыбыз булса иде. Мөхтәрәм райондашлар, бүген елда үтә торган үзебезнең хәтер көннәребезне искә алырга җыелдык. Аллаһның рәхмәте белән барыбызга да мәгълүм, Аллаһ бирә, Аллаһ ала. Без дә үзләребездән, баршаларыбыздан да дуга өмет иткән мәрхүмәләребезне искә алырга тиешбез. Безнең өстебездә булган бурычыбыз әниләребезне, әтиләребезне, ата-бабаларыбызны, туганнарыбызны искә алып, Коръәннәребезне укып, дугаларыбызны кылып, шушы яшәешләрендә фәни дөньяда белеп һәм белми кылган гөнаһларын Раббул Гиззе гафу кичерсен дип, кылган изгелекләрен арттырып, ахыр урыннарын җәннәт әһелләреннән Аллаһу субхана ва тааля насыйп кылсын дип ния дигәндә, әле генә без барбыз. Менә булмаска да мөмкин, без шуңа күрә беребез дә мәңгелек түгел. Без дә шушы юлларыбызны, ата-бабадан килгән яхшы гадәтләребезне дәвам итеп, һәм бездән соң да балаларыбыз булсын, оныкаларыбыз, буыннарыбыз дәвам итер дип өмет итәбез. Шушы зиратларыбызны елда булган шикелле чистартып, Аллаһның рәхмәте белән халкыбыз белән берлектә һәр вакыт бердәм булып, тату булып, иминлектә яшәп килдек һәм алдагы көннәребездә һәм елларыбызда иминлек, тынычлык белән милләтчелексез, кайгы хәсрәсез, сәламәт булып, сугышсыз, фитнәсез яшәүләребезне Аллаһ Тәала насыйп кылса иде. Инде әйтеп китәсем килә, ойларның патшасы булган изге Рамазан шәриф айыбыз дәвам итә. Соңгы 10 көненә Аллаһның рәхмәте белән аяк бастык һәм азагына Аллаһның ярдәме белән тәвәккәлләп чыгарга Раббул Гиззе насыйп кылса иде. Мөбарәк булсын шушы айларыбыз, һәм бәрәкәтле булсын елларыбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Ширеккүл авыл биләмәсендә дә мәрхүмнәрне искә алу һәм хөрмәтләү көне халык активлыгы белән үтте. Биредә 2 зират булып, аларның икесендә дә өмәләр оештырылды. Килгән һәр кеше үзенең туганнарының гына түгел, авылдашлары күмелгән каберләрне чистартып, тәртипкә китерде. Корыган яфраклардан, агач ботакларыннан арындырды. Түбән Ширеккүл авылының Мулла Мөхәммәд мәчетенең имам-хатибы Илүс Тимербаев үлгәннәрнең каберен белү, исәннәрнең кадерен белү әйтеменә Ширеккүлләр тугры булуын билгеләде. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил галәмин. Ассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгин. Мәкале бар битендән. Тиреләрнең кадерен беләйек, үлгәннәрнең каберен беләйек дигән сүз бар битендә. Шуңа безнең
Şerkul avulu halkı pastayanlı ziyaretlerine menip yürüp, onların kabirlerini tadartıp, kanatırlar indi. Авылның ветераннар советы рәисе Рамил Шамратов елның-елны авыл халкының һәр өмәгә җаваплы каравын җиткерде. Енді бүгін мына бізді қатыр күні әрбіріміздің мәңгілік йорты зияратыбызға алып келді. Мұнда енді шулай ук ауыл хакимиятының мөрәҗәгать белдерүе, хатип имамыбызның көндәлек халык белән эш итүе, аның җомга намазларында кешеләрне индәве, бүген мәрхүмнәргә җомгаларда хәерләр биреп, аңа дуалар укулары, ишәннәргә игелекле хәләл ризыклар теләп, изгелекле гомерләр теләп, шушында халкыбызны җәлеп итте. Ширкул авыл халкы икесендә дә, югары һәм түбән ширкүлдә дә халкыбыз бик актив катнашалар, актив йөриләр. Яшь буынга, балаларга, ныкларга аңлатып, күңелләренә сеңдереп калу, аларны җәлеп итү кирәк дип уйлыйбыз. Бу өлкәдә авыл хакимияте, авылыбызның имамы күп эш башкаралар. Мәктәп бу өлкәдә тоже актив катнаша. Шу арада аеруча өлкән һәм урта буын вәкилләре активлык күрсәтте. Хәтер көненә менәбез, Аллага шөкер, оннан башка да менәбез. Менә монда тормыш иптәшем ята, 2007-дә үлгән иде. Шушындагы һәр бер мөселман кардәшләрем барысы да тыныч чакласыннар. Аллага шөкер, илкин тыныч булсын, ипкәйләр булсын. Калган һәр бер тере кеше исән сау, сәламәт яшәсен. Ел сайын менәбез, ел сайын, Аллага шөкер, ел сайын менәбез. Яфраклардан, менә ямсыз үләннәр, агачлар, берсен калдырмай вещи тартып бетердек, Аллага шөкер. Буяштырдык, урыннары җмакта булсын. Шунысы куанычлы, шүпләр өелеп калмады. Авылдашлары Вил Арсланов шәхси тракторы белән килеп, шүпне даими рәвештә түгеп барды. Аңа авыл хакимияте һәм халкы зур рәхмәтле. Әйе, зират тазарту изге эш, изге гамәл җирдә тапталмый икәнен онытмыйк. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.